Огымдагы елның биринчи кварталы тәмамланды. Депутатлар өчен бүгенге муниципаль районы бюджетының үтәлеше мөһим. Бүгенге көндә ул план буенча бара. Ләкин язгы кыр эшләре башлану сәбәпле авыл хуҗалыгы тармагына өстәмә чыгымнар кирәк. Аны өстәмә рәвештә алган киремнән алачаклар. Әлеге субсидияне бары алга киткән хуҗалыкларга бирегә булдылар. Мое предложение – субсидия давать тем, у кого есть результаты работы. А не тем, которые, значит, вот по итогам прошлого года и, к сожалению, некоторые часть урожай остался на полях, и урожайность так. Зачем им субсидии давать? Депутатлар алдында Дәүләт Советы депутаты Лариса Малыхина сөз тотты. Ул 5 ел эчендә эшләнгән эшләргә анализ ясады. Госсоветом за период работы действующего 4-го созыва проведено на слайде 51 заседание. Рассмотрено 2244 вопроса, принято 523 закона, рассмотрено 445 проектов федеральных законов. Бүгелмәдә булган проблемалардан депутатлар читтә калмый. Шәһәр ишендәге айрыша йорт ишек алларындагы юллар проблемасы беренче урында тора. Аны хәл итү өчен республика бюджетыннан 17 миллион сум акча бүлеп бирелгән. 50 суммадан 7 миллионны район, ә 10 миллионны шәһәр юлларын төзекләндерүгә тоташаклар. Есть отдельные улицы, но в основном это 10 миллионов будут направлены на двор. Значит, предположительно есть прогноз, что мы еще будем дополнительные доходы иметь. Значит, вот из этих дополнительных доходов, значит, обязательно какая-то часть, в первую очередь, конечно, тоже будет направлена на ремонт дорожного полотна. 19 апрель ғымым шахар өмәсі деп иғлан етілді. Үйішма предприятия хызметкерлері білен мәктәп ұқышылары иртәгә кулларына күрек білен сібіркі олашақ. Шахар неші стартуға, харкім өз үлішін күртіргә тиеш.